Türkiye başkası Ankara'da 14 saat isemsiz məhtaram tanışır. Bugün 2026 yılının 2 g'inbar Cuma gün. Siz turdan tur efirde Türkiye Ovaza Radyosu'nun Tatar tilindagi topşarını tanlıysiz. Bizim programma 19 metrlik kıska dolqınның 15360 kilo kesişliğinden 42 derece kön çağırış yönelişindeki Türksat 3A hem Türksat 4A yarışları bilen 3 w.trt.dinna.com internet adresi aşağı hem kısa telefonlarının TRT Dinna tыңla kuşumtasından Voice of Turkey What East Radio kanalından topşulu. Topşularımızdan qabatlauын Qozon vaqti bilan saat kishki 8:00 internet hem yarışnaşa What West Radio kanalından tыңlay alasiz. Topşularımızdan bugungi şaralışında so'nggi xabarlardan so'ng qiziqli temalar yozmasin taqdim etamiz. Türkiye Ovazı dolqunlarında so'nggi xabarlar. Türkiye Tashqi ishlar ministri Hakan Fidan hem Türkiye Milliy Ko'zlav uyushmasi boshlig'i Ibrahim Qalin Яңа елның беренче дипломатик сөйләшүен Украина Milliy иминлек һәм саклану шурасы сәркатибе Рөстәм Өмәров белән уздырды. Иминлек чыганакларына күрә, җыелышта Украинадагы хәзерге иминлек вазгыяты, Русия белән Украина арасында дәвам итүче бәрелешләр һәм моның региональ һәм глобаль йогынтылары кузгатылды. Bundan тыш, тынычлык урнаштырылу өчен ясалы алыначак адымнар, сөйләшүләр барышындагы соңгы тараккыятлар хәлләр һәм төбәктәге шартлар исәпкә алып ясалырга мөмкин булган адымнарды бәяләнде. Русия рәсмиләре Украинаның көньягындагы Херсон төбәгенең Русия контролендагы бер өлешенә оештырылган дрон һөҗүмендә ким дигәндә 20 кешенең үлүен белдерде. Русияның рәсми вәзираты Telegram аша ясаган белдерүендә беренче мәгълүматларга күрә 50дән күбрәк кеше яраланды һәм 24 кеше үлде дип әйтте. Русия тикшерү комитеты һөҗүм белән бәйле тикшерү башлатуын белдерде. Медицина чыганаклары Израиль хәрби бүлекләренең Газада Фәлестинне бер баланы үтерүен һәм 4 кешене яралавын, моның отны токтату килешүенең яңа бозу очрагы булуын белдерде. Чыганаклар Израиль көчләренең Газаның төньягында ут ачуы нәтиҗәсендә 11 яшендәге бер кыз баланың һәлак булуын әйтте. Моннан тыш Көньяктагы Хан Юнус шәһәрендә урнашкан Немсави зиратында Израильнең ут ачу нәтиҗәсендә 4 фәлестинлеләрнең дә яралануы белдерелде. Башкала Банжулдагы саклану министрлыгы Гамбия яр буйларында төнге сәгатьләрдә мигрантлар отырган көймәнең әйләнүеннән соң 7 мәетнең табылуын һәм 96 кешенең коткарылуын белдерде. Министрлык Кимәдә 200дән күбрәк мигрант булуының фаразлануын җиткереп, коткарылган мигрантлардан 10сының хәленең авыр, критик булуын һәм үзләренә ашыгыш медицина ярдәме күрсәтелгәнен әйтте. Коткару эшләре дәвам иткәнлектән, көймәдәге башка кешеләрнең кайда булуы турында бернинди мәгълүмат бирелмәде. Италия тышкы эшләр министры Антонио Таяни Швейцариянең Гранс-Монтано чаңгы шуы үзәгендәге яңа ел котлаулары вакытында кеше бик күп булган барда чыккан янгында ким дигәндә 47 кешенең үлүен һәм 112 кешенең яралануын белдерде. Рәсми затлар мәетләрнең торышы аркасында мәрхүмнәрнең кемлеген билгеләү, шәхесен тану берничә көнгә сузылырга мөмкин дип белдерделәр. Türkiye Ovazı dolqunlarında so'nggi xabarlar tыңлайсыз. Нью-Йорк мэри Мамдани тарихи тантана белән үз вазифасына кереште. Демократик социалист Мамдани Нью-Йорк мэри буларак сайланган беренче мусульман һәм Көньяк Азиялы. Ул балалар карауны уңайлы кылу, аренда бәяләрен тотрыклы итү һәм барлык Нью-Йоркларны яклау вәгъдәсе бирде.
Зөһрә Мамдани шәһәр ратушасында узган тантанада Нью-Йоркның 112-нче мэры буларак ант итте. Ул АКШның иң зур каласын җитәкләүче беренче мусульман һәм Көньяк Азиялы. Мамдани вазифасына керешү антын Коръән тотып бирде. Тантанада АКШ сенаторы Берни Сандерс аның прогрессив кампаниясын яклап икенче тапкыр үткәрде. Мин сезгә шуны вәгъдә итәм. Әгәр сез Нью-Йорклы икән, мин сезнең шәһәр башлыгы. Фикерләребез килешәме, килешмиме, мөһим түгел. Мин сезне яклаячакмын. Сезнең белән бәйрәм итәрмен, сезнең белән кайгырырмын һәм бер генә секундка да сездән ераклашып юкка чыкмаячакмын, дип әйтте. Мамдани ратушага җыелган яклаучылары, шәһәр вәкилләре һәм гаилә әгъзаларына. Мин демократик социалист буларак сайландым һәм демократик социалист буларак идарә итәчәкмен. Мин үземнең принципларымнан радикаль дип саналдан курку аркасында баш тартмаячакмын, дип өстәде ул һәм вәгъдәләре арасында барлык кешеләр өчен балалар карауны җиңеләйтү һәм торак арендасы бәяләренең артуын туктату булуын хәтерләтте. Мамдани үз идарәсенең бер генә Нью-Йорклына да төп ихтиҗлардан мәхрүм калдырмаска тырышачагын һәм шәһәрнең бай элита яисә бүленгән катламга хезмәт итмәячәген белдерде. Сандерс Мамданиның җиңүен заманча Америка тарихының иң зур сәяси сюрпризы дип атады һәм торакны арзанрак итү, җәмәгать транспортын киңәйтү һәм балалар карауны түләүсез итү вәгъдәләренең радикаль түгел, дөрес һәм кешелекле нәрсәләр икәнен белдерде. Конгресс әгъзасы Александрия Окасио-Кортес әйтүенчә, Мамданиның күтәрелүе шәһәр өчен яңа дәвр башлап җибәрә. Ул аны һәркем өчен мэр дип атады. 34 яшьлек Мамдани Нью-Йоркның иң яшь һәм Африкада туган беренче шәһәр башлыгы. Ул Уганданың Кампала каласында Хинстонны мухаҗир гаиләсендә туган һәм 2018 елда АКШ ватандашлыгына ия була. Хинстонның үзәклешендә урнашкан Индора шәһәрендә суның пычрануы сәбәпле ким дигәндә 9 кеше эш китүдән вафат булган һәм 200-дән артык кеше хастаханәгә салынган. Бу хакта җирле сәламәтлек саклау вәкилләре белдерде. Кисүнең сәбәбе эшә торган суның пычрануы белән бәйле дип фаразлана. Депутат халык ышанычлы Кайлеш Варгия Индореда 9 кешенең вафат булуын җиткерде. Индоре сәламәтлек саклау идарәсе җитәкчесе Матхав Прасад Хасани Reuters агентлыгына телефоннан әйтүенчә, шәһәрнең Хагиратхур төбәгендә эшә торган су пычранган, анализлар үткәргеч юлында бактериялар булуын раслаган. Мин үлүчеләр саны хакында бер нәрсә дә әйтә алмыйм, әмма шул җирлектән 200-дән артык кеше шәһәрнең телле хастаханәләрендә дәвалана, диде ул. Вилаят идарәсе җитәкчесе Шраван Верма әйтүенчә, вакыйгалар өйләргә йөреп анализ алу өчен табиблар төркемнәрен билгеләгән һәм сулыкны чистартыр өчен хлор таблеткалары тараталар. Вакыйгалар 8571 кешене тикшергән һәм 338-дә җиңелчә симптомнар билгеләнгән. Мактаран тоншасыз Төркия авазы тулкындарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Эфирдә Төркия авазы. Мөхтәрәм тыңлаучылар, тапшыру тезмәбезнең бүгенге чыгарылышында табигатьтәге иң кечкенә, ләкин бәлки дә иң актив эшчеләре турында аңлатырбыз – бал кортлары. Бал кортлары бал ясаудан тыш табигать һәм экосистеманың дәвамы өчен зур әһәмияткә ия. Соңгы елларда арткан бал кортларының күпләп үлүе җитди борчу тудыра.
Бал кортларының әһәмияте бал җитештерү белән генә шикләнми, авыл хуҗалыгы җитештерүенең өзлексезлеге һәм экосистема балансын саклау да зур үлчәмдә аларга бәйле. Шулай да соңгы елларда бу тиңсез җан ияләренең күмәк рәвештә үлемнәре турындагы хәбәрләр саны артты. Бал кортларының үлем сәбәпләре нәрсәдә? Бу югалтулар табигать балансына ничек тәэсир итә? Без бу сорауларны Дүзҗе университетының умартачылыкны тикшерү, үстерү һәм куллану үзәге мөдире профессор фәннәр докторы Мераль Кекечоулуна бирдек. Бал кортларының үлеме күп факторга бәйле. Дөньяның күп кенә илендә, бигрәк тә соңгы елларда бал кортларының үлеме һәм умарта продуктларының кимүе күзәтелә. Профессор фәннәр докторы Кекечоулу белдергәнчә, бал кортларының күпләп үлемендәге төп проблемаларны ике юл белән хәл итәргә кирәк. Аларның берсе макро тирә-як мөхит факторлары. Макро тирә-як мөхит факторларында һәрвакыт ишетелә торган климат үзгәреше һәм климат җылынуы һичшиксез мөһим факторлар, һәм шулай ук пестицидлар. Алар хәзерге вакытта үлемнең иң мөһим сәбәпләренең берсе. Микро тирә-як мөхит факторлары киресенчә умарта эчендәге шартлардан һәм умартачыларның хаталарыннан тора. Профессор фәннәр докторы Мераль Кекечоулу Төркиядә аеруча узган елларда бал кортларының күпләп үлүенең еш күрелүен әйтә. Моның төп сәбәпләреннән берсе авыл хуҗалыгында кулланыла торган экологик яктан зарарлы пестицидлар. Бал кортлары чәчәкләр һәм үсемлекләр белән турыдан-туры бәйле булган иң мөһим җан ияләренең берсе. Умарта кортлары пестицидлардан турыдан-туры зыян күрә, бигрәк тә сиркәләнү һәм ашлама вакытларында. Бу аларның үсемлек нигезендәге азык чыганакларына турыдан-туры йогынты ясый. Үсемлекләрдән башка нектар чыганагыннан башка бал корты яши алмый. Ул чакта тыштан тукланырга туры килә. Умартачылар аларны дөрес туклану белән тәэмин итми. Дөрес азык чыганагы булмаганда да бал кортларының иммунитеты какшый. Бал кортларының күпләп үлемен булдырмауда умартачыларның зур җаваплылыгы бар. Профессор фәннәр докторы Кекечоулуның кисәтүләре бик мөһим. Умарта кортлары тукымы аларның тотрыклылыгы өчен бик мөһим, чөнки кайбер урыннарда җирле бал кортлары тукымнарының төбәккә җайлашуы аларның әйләнә-тирә мөхит шартларына чыдамлыгы, тотрыклылык өчен бик мөһим. Кызганыч, безнең умартачылар моны исәпкә алмый. Үзебезнең җирле тукымнарны саклау һәм куллануга карата сизгерлек һәм игътибарлылык тудырырга кирәк, чөнки җирле тукымнар авыруларга чыдам. Бүгенге тикшерүләргә күз салсак, аеруча бал кортлары үлеме яки колонияләр таркалуында умарта кортлары эчәкләрендәге паразитларның бик мөһим фактор булуы ачыклана. Профессор Кекечоулу умартачыларның бу үлемнәрне булдырмас өчен фәнни мәгълүматларга нигезләнеп эш итәргә тиешлеген ассызыклый. Умартадагы авыруларга каршы ишеткән һәр пестицидны кулланудан тыелыйк. Биологик һәм калдыксыз пестицидлар кулланырга тырышыйк. Бал кортлары популяциясы кимесә нәрсә булыр соң? Киләчәктә бал кортлары популяциясының кимүе нинди нәтиҗәләргә китерергә мөмкин? Профессор фәннәр докторының җавабы гаҗәеп. Умарта кортлары үсемлекләренең тотрыклы үсешен тәэмин итүдә якынча 85% мөһим роль уйный. Уйлап карагыз әле, 85%. Шуңа күрә бик мөһим роль уйнаучы бал кортлары юкка чыкса, үсемлек җитештерүнең өзлексезлеге куркыныч астында булачак. Үсемлек җитештерү булмаганда биологик барышта, биологик циклда хайваннар булмаячак. Бу да ит продукциясе җитмәүгә китерәчәк. Ул да башка хайваннар һәм кешеләрнең тормышын куркыныч астына куячак. Үткәрелгән соңгы тикшерүләр бал кортларының миндаль кебек үсемлекләрнең уңышын якынча 65%-ка арттыруын күрсәтә. Шуңа күрә бал кортлары булмаса, уңыш җитештерүдә зур югалтулар котылгысыз булыр иде.
Умарта кортлары экосистема өчен генә түгел, кеше сәламәтлеге өчен дә әһәмиятле. Алар җитештергән бал саулыкка файдалы. Бал белән беррәттән башка мөгъҗизави продуктлар ярдәмендә иммунитетны ныгытып була. Профессор фәннәр докторы Кекечоулу түбәндәгечә җиткерә. Умарта кортлары колониясе җитештергән продуктлар белән асылда кечкенә дару киштәсе кебек. Біз аның балын, чәчәк сиркесен һәм сөтен генә беләбез. Ләкин аларның агуы, прополисы, апиларнилы икмәге дә файдалы. Умарта кортлары продуктлары иммун системасын көчәйтүдә беренче номерлы табигый продуктлар булып тора. Хөрмәтле тыңлаучылар, бал кортлары бал ясаучы кечкенә бөҗәкләр генә түгел, алар тормышны дәвам итү өчен чылбырның алыштыргысыз дәвамы. Аларны саклау чынлыкта үзебезне һәм киләчәгебезне саклау дигән сүз. Бүгенге тапшыруыбыз азагына якынлашты. Киләсе атнада күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. ТРТ Түркия авазы дөньяның һәр почмагында тәүлек буе сезнең белән. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Түркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Тапшыруларыбызны Ярчан, интернет һәм кесә телефоннарының ТРТ динне кушымтасы аша тыңлыйларсыз. Безнең программа һәр көн Түркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлы кыска толкынның 15360 кГц эшлегендә. Түрксат 3 һәм Түрксат 4 ярышны белән www.trtdinne.com интернет адресы аша вот из радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче ортада 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3 һәм Түрксат 4 ярышлары белән www.trtdinne.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының ТРТ динне кушымтасы аша вот вес радио каналыннан тыңлыйларсыз. Тапшыруларыбыз турында уй-фикерләрегез һәм киңәш тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, безнең адрес латин хәрефләре белән ПК 33, Яңа шәһәр, Анкара, Төркия. Почта индексы 06443. Электроник почта адресыбыз tatar@trt.net.tr. Әлегә без сезнең белән саулашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.